Әссәләмә галәйкүм, әссәләмә галәйкүм, әссәләмә галәйкүм дип башлап җибәрик әле бүгенге иртәбезне. Сезнең кебек артист булырга теләүче егет кызларга нинди киңәшләр бирер идегез? Гомумән нәрсәдән башларга һәм ничек артист булырга? Беренчедән мин киңәш бирер идем, таланттан тыш һәм хыял, теләктән тыш ул иң мөһиме тырышлык кирәк. Укысыннар шул беренче томын, шушы Станиславский китабыннан. Без бик күп спектакльләрдә бергә уйныйбыз Раил белән. Бик рәхәтләнеп. Раил бик яхшы партнер ул. Әйе, рәхмәт. Әйе. Җыклап та булмасын хәзер. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Сезне кайнар сәламлим мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Тиздән 27 март халыкара театр көне. Театр безнең киләчәк көннәребез өчен файдалы ва өметле бер нәрсә дип әйткән бөек шагыйребез Габдулла Тукай. Әлеге сүзләр белән килешмичә мөмкин түгел. Якынлашып килүче бәйрәм уңаеннан тапшыруыбызның бүгенге кунаклары Алиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары, Татарстанның ат казанган артистлары Гүзәл Шакирова һәм Раил Шәмсуаров. Хәерле көннәр, исәнмесез? Исәнмесез. Тиздән әйтеп киткәнемчә бит инде бәйрәм алдыннан ничек кәефләрегез, бәйрәм көнен зур түземсезлек белән көтәсезме? Әйе. Безнең шулай ук бәйрәм дигәч күңелдә җыр туа. Таң атада кояш чыга, кояшны сәламли көн. Саумы кояш сүнмәс учак. Әссәләмә галәйкүм, әссәләмә галәйкүм, әссәләмә галәйкүм дип башлап җибәрик әле бүгенге иртәбезне. Шулай тагын бер тапкыр бер-беребезне куәтләп алыйк әле. Әйе, кайдар сәламли балалар. Киләсе соравым шундый булыр. Театр сезнең тормышыгызда нинди урын алып тора һәм гомумән театр сезнең өчен нәрсә ул? Театр минем өчен һәм барлык артистлар өчен ул аның бөтен тормышы, яшәеше. Ул безнең өчен иң кадерле, һәрбер кеше өчен, һәрбер артист өчен ул безнең йөрәгебездә, күңелебездә, уйыбызда, йөрәгебездә. Театрдан башка мөмкин түгел тормышны күз алдына китерергә. Димәк, театр сезнең өчен яшәеш. Әйе, Раил, сезнең өчен? Минем өчен инде шәхсән ул инде икенче өй дип әйтергә кирәк. Кайсы вакыт ул беренче өйдә булып куя. Спектакльләр чыгарган вакытта гел бит инде өйгә вакыт әз кала, бөтен үзеңне тулаем иҗатка багышлыйсың. Шуңа күрә ул беренче урынга да күчкәли һәм сорау нинди идәрә калды. Театр сезнең өчен нәрсә ул? Әйе. Безнең өчен инде ул менә хәзер инде Гүзәл миннән дә күбрәк эшли. Менә безнең курс инде быел 13нче ел эшли икән театрда. Бу инде шактый зур саннар. Әйе. Бик зур саннар дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә инде безнең тормышыбыз билгеле театр белән нык бәйләнгән. Бу 13 саны зур мәгънәгә ия. Мен шуны әйтер идем. Хәзер әйдәгез бергәләп театр көне уңаеннан әзерләнгән сюжетны карап китик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. 19 гасыр ахырында кинематограф барлыкка килгәнчегә кадәр театрны сәнгатьнең иң мөһим төрләренең берсе дип атыйлар. Театр дөньяга Шекспир, Мольер, Чехов, Островский һәм башка танылган драматургларны бүләк итә. Театр бер урында гына тормый, ул үсә, яңа жанрлар барлыкка килә. Бергәләп театрларның төп төрләренә күзәтү ясыйк. Драма, комедия һәм сатира театрлары. Аларның репертуарларын классик әдәби әсәрләр белән беррәттән заманча пьесалар да тәшкил итә. Милли театрлар билгеле бер милләткә хас булган үзенчәлекләрне күз алдында тота. Үрнәк итеп үзебезнең татар театрын китерергә була. Опера һәм балет театрында әлеге жанр тамашалары һәм классик музыка концертлары куела. Россиядә иң танылганнары Мәскәүдәге зур, Петербургтагы Мариинский театрлары һәм үзебезнең Казан дәүләт опера һәм балет театры. Яшь тамашачы театрының аудиториясе балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр. Курчак театры. Сәхнәдә актерлар күренми, бар игътибар курчакларда. Бер артист театры. Гадәттә спектакль бер герой монологы буларак бара. Кайвакыт артистка төрле персонажларны бер үзенә гәүдәләндергә туры килә. Урам театры ачык һавада оештырыла.
Спектакль вакытында артистлар һәм тамашачылар арасында төгәл чик булмый. Күләгә театры. Мондый тамаша өчен зур экран һәм марионеткалар кулланыла. Кабуки япон театры. Аның артистлары катлаулы грим һәм символик киемнәрдә уйныйлар. Спектакльләрдә ир-атлар гына катнаша. Иммерсив театр тамашачының спектакль дөньясына чумуына нигезләнә. Тик спектакль вакытында сөйләшмәү һәм битлекләрне салмау мәҗбүри. Гомумән, интерактивлык хәзерге заман театрының төп тренды. Әлбәттә, театр сәнгатенең үз бәйрәме дә бар. Халыкара театр көне бөтен дөньяда 27 мартта билгеләп үтелә. Ул 1961 елда Халыкара театр институты инициативасы буенча оештырыла. Бу бәйрәм театр дөньясында хезмәт итә торган профессионалларга гына түгел, барлык театр сөючеләргә дә кагыла, чөнки спектакльләр нәкъ менә алар өчен куела. Хәзерге көндә чыннан да театрларыбыз бик күп юнәлештә эш алып баралар. Сез үзегез Камал театрынан кала башка театрларга йөрисезме? Башка театрларында спектакльләр белән танышып барасызмы? Әлбәттә. Әйе, барлык булган барлык театрларга йөрергә тырышабыз. Мөмкин кадәр. Әйе, мөмкин кадәр. Соңгы тапкыр Әкият Курчак театрында булган идек. Бик мәгънәле шундый Илгиз Зәйниф куйган сәхнәләштергән Шүрәлне караган идек. Әйе, шундый без шаккатып кайттык инде. Безгә шундый тәэсир итте ул спектакль, уйландырды һәм чыннан да уйланырлык урын бар. Шулай ук әйтеп үтәр идем, Курчак театрында Әлдермештән Әлмәндәр спектакле бик ошады. Ул ничектер шундый тәэсир калдырды, шундый җылы хисләр бик ошады. Менә гастрольгә чыккан вакытта сез шулай ук башка театрларга йөрисезме? Без яшьрәк чакта бик күп йөри идек. Студент чакларда күмәкләшеп, барып керә идек театрга, бәрелеп керә идек дә без менә Казаннан килдек. Безгә шулай Безне каршы алыгыз. Әйе. Безне шулай каршы алып, карап, язып безгә урыннар бирәләр иде. Без шундый шатлана идек, горурлана идек. Театрга керә идек дә, яңа мөхит бит инде, атмосфера карый идек. Ничек тамашачы утыра, шундый тәртипле генә бездә инде шул утырабыз, матур итеп спектакльләр карыйбыз. Менә шул истә калган. Менә бит. Сез инде хәзерге вакытта Камал театрының талантлы, әйдәп баручы артистлары. Сез ничек Камал театрына килеп кирдегез? Менә шул турыда да сөйләп китегез әле безгә. Минем театрга карата, сәнгатькә карата ярату башланды мәктәп елларыннан. Мәктәп елларында укыган вакытта шигырьләр, җырлар, биюләр биеп, миннән башка бернинди чарада үтми иде. Барлык конкурсларда, фестивальләрдә катнашып килә идем. Менә шуннан әкренләп башланды инде сәхнәгә тартылу, беренче адымнар. Инде мәктәпне укып бетергәннән соң, монда Казанга килеп, Мәдәният дәүләт институтына укырга кереп, шундый зур бәхеткә ирештем. Анда укып бетереп, Марсель абый Сәлимҗанов, Фәрит абый Бикшентаев курсына укырга кереп, укып уңышлы гына, Аллага шөкер, менә Камал театрына килеп кирдем. Сез Раил? Миңа килгәндә инде бу бәхет очрактыр дип уйлыйм. Менә шулай күкләрдә язылган булгандыр инде. Сез хыялланмый идегез Мин хыялланмый идем шуны. Күбрәк шул җыр турында, җырчы булырмын дип уйлаган идем. Ләкин Аллаһ Тәгалә шулай кушкандыр, син артист булырсың дип әйткәндер инде. Менә шундый көтмәгәндә шундый тормышның килгән бәхет. Әйе, бәхете. Менә миңа 4 ел әйтик инде шулай театр тузанын иснәп укырга һәм артист булырга насыйп булган. Аллаһка шөкер. Хәзерге вакытта инде сез Татарстанның ат казанган артистлары дигән исемгә дә лаек булдыгыз. Сез хәтерлисезме Камал театр сәхнәсендә уйнаган беренче ролегезне? Әлбәттә. Нинди роль иде һәм нинди хисләр кичердегез ул мизгелдә? Хәзергедәй, бүгенгедәй хәтерлим. Беренче адымым, беренче минем ролем, икенче курста укыган вакытта ук, шәкерт булган вакытта ук, Җан Кисәкәем спектаклендә Рәсимә ролем. Анда Миләүшә күләмле роль. Миләүшә Шәһәртдин урынына уйнап торырга туры килде. Менә үземә дип аталган, үземә бирелгән роль ул 3нче курста укыган вакытта Рабит Батулланың Кичер мине әнкәй спектаклендә Гөлзирәк роле. Андагы дулкынлану, бәхетле мизгелләр бүгенгедәй хәтердә. Менә мин әйтер идем, мин ул яктан бик бәхетле, чөнки мин
Укыган вакытта ук, шәкерт булган вакытта ук миңа насип булды рольләр уйнарга. Бу инде зур бәхет. Күмәк күренешләрдән тыш, мин инде рольләр башкара идем 2нче курстан бирле. Рәйсез. Мин дә бит 2нче курстан Нинди туры килә. ничек ошаганбыз икәнбез. Миңа да шулай ук 2нче курста Нинди роль уйнадыгыз? Рәсүл исемле егетне уйнадым. Мәхәббәт турында сөйләшик спектаклендә. Мин инде анда Сез анда бергә Әйе, уйнадыгыз. Раил минем абый идем. шулай. Без партнерлар. Димәк, Әйе, гүзәл ул белән спектакльдә. уйнадыгыз. Әйе, Әйе. гүзәл. Син ул вакытта 2нче курста гына идең. 2нче курста идем, әйе. Менә андагы гүзәл әйткәнчә инде сиңа шундый вазифа биргәннәр икән, аны ничек тә Җиренә җиткереп. җиткереп үтәп чыкканбыз. Шул яшьлек белән сизелмәгәндер инде ул. Бәлки уйламаганбыздыр да без аны. Әйе. Шундый җаваплы әйбер миссия дип инде. Менә анда киңәшләр бирә бөтенесе. Артистлар инде менә әйбәт кенә булды. Әзрәк тавышыңны көчәйт дип инде менә шулай дип әйткәләп, шулай тыңлап, менә шулай образны үстереп, ничек тә уйнап чыктык. Чыктыгыз. Әйе. Менә үзегез сезнең кебек артист булырга теләүче егет-кызларга нинди киңәшләр бирер идегез? Гомумән нәрсәдән башларга һәм ничек артист булырга? Беренчедән мин киңәш бирер идем, таланттан тыш һәм хыял, теләктән тыш ул иң мөһиме тырышлык кирәк. Тырышлык булмаса, ирешеп булмый куйган омтылышыңа, куйган хыялыңа. Шуңа күрә кирәк тырышырга. Менә бу иң мөһиме. Ә инде башкасы була. Мин тәкъдим итәр идем. Станиславскийның, Константин Сергеевич Станиславскийның собрание сочинений бар. Ул 8 томда инде ул. Менә укырга кер алдыннан ул калын инде. Хәзер бит инде бөтен мәгълүмат бар, бәлки ул интернетта да бардыр. Шул беренче томын укырга тәкъдим итәр идем мин шул яшь балаларга укырга кер алдыннан укысыннар шул беренче томын. Шушы Станиславский китабыннан. Анда бөтен нәрсә бар һәм алар шуны укып чыккач, анда Станиславский үзе турында да яза, бәләкәй чакларын һәм анда артист нинди булырга тиеш. Артист үзенә үзе гел контрольдә тотарга тиеш үзен. Бөтен нәрсә язылган. Шуны укып, башларында уйлап, әйбәт төпле фикер йөртеп, тагын бер тапкыр уйлап, энәсенә җәбенә хәбәр, чөнки бик четерекле профессия дөрестән дә кырыйдан гына бик Җиңел күренә. күренсә дә, әйе, бик төптән уйларга кирәк. Менә шуны укып чыксыннар әле. Ялгышмасам инде сез икегез дә Фәрит Бикшәнтәевнең укучылары һәм Әйе. хәзерге көндә ул үзенә яңа студентлар җыя. Менә шул турыда да сөйләп китегез әле. Яхшы. Театр училищесы һәм Камал театры һәм Фәрит Бикшәнтәев курс җыя дөрестән дә, әйе. Ул театраль училищеда булачак инде. Анда шул кабул итү комиссиясе була бит инде. 1 июньнән 3 июльгә кадәр гаризалар кабул итәләр. Һәм ялгышмасам 3 июльдән 8-нә кадәр имтиханнар була инде. Беренче турда анда инде үзегез киләсез дә үзегез теләгән әйберне сөйлисез. Мәсәлән, ул прозамы. Икенче турда инде җыр, бию. Өченче турда инде комиссия үзе таләп иткән әйберне сорыйлар да инде. Шуны үтәргә кирәк була укучыларга. Шуннан соң инде Фәрит абый нәтиҗәләр ясый Ясый. һәм үзенең күңеленә хуш килгән укучыларны сайлап ала. Димәк, бу мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска кирәк. Минем күңелемә театр дип әйтүгә халкыбызның йөзек кашы булган легендар Зәңгәр шәл спектакле килеп баса. Хәзерге вакытта әлеге спектакльдә үзгәрешләр дә булып алды. Сәхнәдә хәзерге вакытта яңа мәйсәрә һәм яңартылган оркестр. Тамашачылар мондый үзгәрешләрне ничек кабул итте? Бик җылы кабул итте. Шуннан да безнең театрыбызда зур шундый уңыш белән бара торган безнең йөзек кашыбыз Зәңгәр шәл спектаклендә булды үзгәрешләр. Хәзер безнең оркестр җитәкчесе, бүлек мөдире Данияр Соколов. Инде Мәйсәрә ролен, төп рольне инде башкара безнең шәкертебез, студенткабыз соңгы елын укый торган ул Габдуллина Рәйхан. Спектакль бик зур уңыш белән барды һәм киләчәктә дә зур уңыш белән барыр дип ышанып калабыз. Әйе. Менә Раил, сез бит инде җырлыйсыз бик күп спектакльләрдә. Яңа оркестрга кушылып җырлаулар ничегрәк булды?
Біз бит инде шаяртып айтылса да әйтем инде, біз бит инде профессионаллар, нәрсә дисәк тә. Шуңа күрә без бер-беребезне бик җиңел аңладык. Бик шундый җайлы тандем килеп чыкты. Һәм күз карашлары белән дә без шулай бер-беребезне аңлап, җырладык, иҗат иттек. Минемчә, шәхсән үземә килгәндә мин берни дә авырлыклар тоймадым. Димәк, яңа үзгәрешләр бары тик яхшы якка гына Әйе, алып барыр дигән. өметтә калабыз. Әйе. Безнең инде Фуат абый да әйбәт иде. Бу баш дирижерыбыз да сынатмый Алла теләсә. Аллага шөкер. Әйе. Шулай да театр яңалык таләп итә торгандыр инде. Шулай. Менә Гүзәл, сез Зәңгәршәл спектаклендә малай ролен уйныйсыз. Шундый Әйе. шибәр хатын-кызга әлеге рольне тудыру ничегрәк икән? Мин Зәңгәршәлдәге малай ролен генә уйнамыйм, башка рольләрдә уйныйм, бик күп рольләрем. Ләкин аерым әйткәндә, Зәңгәршәлдә башта мин кыз булып уйныйм, беренче пәрдәдә. Барлык рольләрем дә минем өчен бик якын. Мин аларның бөтенесен дә бик яратам һәм аерып әйтә алмас идем. Барысы да минем өчен якын. Ә инде малай роленә килгәндә, ул бер дә авыр түгел, ул рәхәт кенә. Чөнки авыр булган сайын, ничектер авыр да түгел, ул төрле булган сайын роль ул артист өчен дә рәхәтлек бирә. Ничектер менә һәр вакыт сәхнәгә чыккан сайын, син уйнаган сайын ничектер яңа краскалар табырга тырышасың һәм ул сиңа рәхәтлек бирә. Үз-үзегезне яңа яктан Әйе, ачасыз. үз-үзеңне яңа яктан ачасың. Шуңа күрә ул миңа бик рәхәт. Нинди рольне башкарсам да. Иң мөһиме булсыннар гына. Әйе. Раил менә күптән түгел театрның социаль челтәрендә артист турында 10 кызыклы факт дигән рубрика булып үтте. Һәм сез анда шундый кызыклы ялган факт әйтеп киттегез. Миңа Булат роле бирелде, ләкин мин анардан баш тарттым дидегез. Әгәр дә сезгә әлеге роль бирелсә, сез баш тарта алыр идегезме? Юк, тарта алмас идем. Ялган әйтегезме Булат роле турында? Билгеле инде артист кеше хыялы бит инде. Хыялланасың инде. Ләкин аның өчен аптырарга кирәкми. Бездә бит инде үзегез беләсез, артистлар да күп. Булганына шөкер Әйе, итәргә. булганына шөкер дип иҗат итәргә кирәк. Димәк, ул насыйп булмаган, шул гына. Сез Зәңгәршәл спектаклендә шәкерт ролендә. Сез анда җырлыйсыз да. Безнең телевизор караучы тамашачыларыбыз өчен дә җырлап китсәгез, без бик шат булар идек һәм Гүзәл белән рәхәтләнеп тыңлар идек. Рәхмәт. Канат каялары гына куеп ұша алмыйм, кар урман аша. Кар урман ашала, кышлар сайраша шул, башлар адаша. Әфәрин, Әфәрин. Раил. Юкка гына сезне Камал театрының моңлы сандугачы дип әйтмиләр инде. Әфәрин. Гүзәл, сезгә шундый сорау биреп китәсем килә. Сез бит инде уңай рольләрне дә башкарасыз, тискәре рольләрне дә. Үзегезнең күңелегезгә кайсы менә якынрак? Әйткәнемчә барысы да якын. Менә Аны кичә әйтеп сез булмый. Томан спектаклендә Әйе. уйнадыгыз һәм анда тискәре персонаж иде. Тискәре персонаж ничектер кызыграк барыбер уйнавы, чөнки анда бит инде син барыбер кайсы рольне уйнасаң да тискәреме ул, нинди роль булуга карамастан син аны акларга тырышасың. Ул бит инде тормышта да кеше мин начар булыйм әле, мин әйбәт булыйм әле дими. Ул ни өчендер эшли бу эшне, әйткән сүзне, уйлаган уйны. Шуңа күрә син күбрәк ничектер уйланасың тискәре образ вакытында. Ни өчен ул бу адымга бара, ни өчен ул шулай эшли икән дип менә шулай. Эзләнүләр Күбрәк менә андый рольләрдә. Бармы сезнең хыялыгызда йөрткән роль? Аерым роль йөрткән хыялымда юк, әмма менә теләгем шундый тарихи вакыйга да чагылдырган спектакль, кино яки бер проект менә тарих чагылдырылган тарихи вакыйга шундый менә проектта Үзегезне сынап карар идегез. Эшләр идем. Раил, сез нинди роль турында хыялланасыз? Менә безнең студент чакта
Фәрит абый төрле әсәрләрдән өзекләр уйната иде. Шулай ук ул эзләнүчән бит инде. Һәм ул менә Кол-Галинең Кыйса Йосыф әсәрен безнең белән эшләде. Ул бездән соң да күп студентлар белән Хәзер без эшләп студентлар карады. белән дә күрсәтте бугай. Шулай дип хәтердә калган әйе. Ул менә ничә бун студентлар белән эшләп карады бугай аны. Ләкин ул әле һаман нәрсәдер эзли шикелле, улан табар дип мин аны уйлыйм. Һәм менә озактан түгел ул әсәрне сәхнәләштерер дип уйлыйм. Шундай уй белән Шул җирдер дип. спектакльдә уйнап карыйсыгыз килә димәк. Менә мин анда бер тәкъдим итәр идем аңа. Тыңлармы икән? Менә анда берәр нинди мөнәҗәтләр, рубагыйлар кертеп шулай. Менә хәзер баш дирижер да бит инде, бәлки аның да бәлки уйлары бардыр. Шунда берәр ничек. Күмәк көч белән. Әйе, бәлки шундай берәр ут сүнә мәсәлән. Анда артта хор барлыкка килеп, мөнәҗәтләр җырлап алып, менә шундай мистика тудырып, шундайрак әсәр. Менә бит. Хыялларыгыз чыгар. Күптән түгел безнең студиябызда кунакта Фәннур Мөхәммәтҗанов булып китте. Һәм ул без хәзерге вакытта спектакльгә әзерләнәбез. Тиздән Хуш авылым хыял спектакле чыгачак дип сөйләп киткән иде. Белгәнемчә инде әлеге спектакль хәзерге вакытта сәхнәдә һәм бик уңышлы гына бара. Хәзерге көннәрдә сез ниләр белән шөгыльләнәсез һәм театрда нинди яңалыклар бар? Хәзерге вакытта без беренчедән бик зур бәйрәмебезгә тантана 27 март көнне буласы бәйрәмгә әзерләнәбез һәм икенчедән ул гастрольләргә чыгабыз, Алла бирсә. 13 апрельдән алып 19-на кадәр без Ярчаллы, Әлмәт, Минзәлә шәһәрләрендә сезондагы иң яхшы яңа премьераларыбызны күрсәтәчәкбез, алып барачакбыз. Анда инде безнең Хуш авылым хыял, Санаулы кичләр, Мендәр әкияте, Иләнәм һәм башка бик яхшы спектакльләребез Мендәр барачак. әкиятендә сезнең икегезне дә күрергә була. Әйе. Партнерлар. Әйе, шулай. Шулай бергә туры киләбез. Әйе, без һәрвакыт Раил белән. Әйе, кисешәбез. Менә булар шундый партнерлар. Гел менә кисешәләр. Шуларның Әйдәш берсе. менгән читәнгә спектакльдә Әйе, без бик күп спектакльләрдә бергә уйныйбыз Раил белән. Бик рәхәтләнеп. Әйе. Раил бик яхшы партнер ул. Әйе, рәхмәт. Әйе. Җыклап табылмасын дип хәзер. Шулай дәвам итсен дә сезнең Әйе. бәйлелегегез. Якынлашып килүче театр көне уңайыннан тамашачыларыбызга һәм театрга кагылышы булган һәр кешегә нинди теләкләр теләр идегез һәм нинди әйтәсе килгән сүзләрегез бар? Абла Тукай әйткән бит инде театр яктылыкка нурга илтә. Шуңа күрә театрга йөрегез. Әйе, әгәр дә инде күңелегез шундай иҗат таләп итә икән, сорый икән, театрга рәхим итегез. Кадерле тамашачылар, сезне бик зарлап көтеп торабыз, көтеп калабыз. Әйе, гүзәл. Мин инде якынлашып килүче халыкара театр көне белән котлыйм барлык тамашачыларны, коллегаларны, сәнгатьне яратучыларны барысын да һәм иң мөһиме мин телим сәламәтлек. Сәламәт булыйк барыбызда. Уңышлар һәм әлбәттә без сезне үзебезнең театрыбызда көтеп калабыз. Бүгенге студиябызга бәйрәм кәефен алып кергәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең үзегезне дә якынлашып килүче театр көне белән ихлас котлыйбыз. Сезгә иҗади уңышлар, яңа үрләр телибез һәм театрларыбыз чәчәк атсын дигән теләктә калабыз. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, сау булыгыз. Сау булыгыз. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да күтәренке кәеф теләп, мин Гөлүсә Сынгатуллина сау булашам. Исән сау булыгыз.